Мына монда кирер өчен безгә кирәк мына монда юл. Мына бу агачлык юл дигән сүз инде. М4 микрорайонындагы Шагин-Дынгарян урамы 4 ел элек биредә Никитиннар җир сатып ала. Әмма әле дә төзелеш башламаганнар. Участокка узып булмый диләр. Җиңел машина да кирә алмый, материаллар да кайтарта алмыйлар. Монда техника да кирә алмый, кеше дә йөри алмый, ничек монда хайван да йөрми. Әгәр дә иртәгә менә мондан капласа, күрше тизәм дип әйбит, итеге яклап. Миңа кергә монда гел вообще җае юк. Шатырманлык артында 20 участок бар. Күпләр аны күп балалы гаилә буларак дәүләттән алган. Төзи алмагач, сата башлаганнар. Стройматериал алып килә алмый, төзи алмый һәм бу аны кызыксындырмый хәзерге вакытта. Юллар булса, бу агачларны кесеп үз территориясе янындагысын чистартырый. Дороги отсыпаны, но наполовину. Урамнарда бит яртылаш кына таш салынган, алар начар хәлдә. Участокларны бирүен бирделәр, әмма шуның белән безне оныттылар. Дали участки, а получается, что дальше на этом все закончилось. Күп балалы гаиләләр берничә тапкыр район башкарма комитетына мөрәҗәгать иткән, халык контроле порталына да язган, әмма гел бер җавап килә диләр. Акча юк. Без бүген районның үсеш департаментына мөрәҗәгать иттек. Монда иң элек экологлардан агачларны кисәргә ярый дигән рөхсәт кәгазе алырга кирәк диләр. Әмма ул булса да кисеп булмаячак, чөнки бюджетта әлеге эшкә акча каралмаган. Берсен кисү якынча 12 000 сум тора икән. Менә монда безнең йорт, менә монда безнең елга, монда бөтенесен агачларны кистеләр. Бездә хәзер монда җил. Шамил Надыров урамына килүгә әлеге тема бөтенләй башка борылыш алды. Биредә яшәүчеләр сүзләренчә монда киресенчә агачларны кисәләр. Шахитовлар күп балалы гаилә буларак җирне 2018 елда ала. Янәшәдә елгасы урман була, сулавы рәхәт диләр, әмма язын яр буенда техника эшли башлый. Ясадылар временную дорогу, спилили деревья, монда хәзер вырубка лесов, и получается безнең монда участок огороженный түгел. Безнең монда ник җил и урамга чыгарга җайлы түгел. Элек безнең участок ул полностью был огороженный, отделенный, полностью монда лесопосадка была. Монда төрле агачлар үсә иде, куаклар. Аны быелгы елда апрель аеннан тракторлар килеп, КАМАЗлар көн сайын кисеп йөргә ташыйлар. Бигесендә һәр көн җилләр кузгалган сайын катырай җилләя. Кыш көне бураннар булган көтелә. Карлар басылырга. Хәзер монда күп балалы 60 гаилә яши, барысы да кышын юлларга кар салыр дип куркам. Сильный ветра сейчас частенько бывает. Кайчак җил шулкадәр көчле була, хәтта берәүләрнең капкаларын ышыртып алып китте. Элек алай түгел иде, ышык иде бу урамнар. Ветер, даже страшно детей выпускать в такую погоду. Бүген билгеле булганча яр буенда бары тик Америка өрәңгеләрен генә кисәләр. Татарстанның көньяк-көнчыгыш төбәкләрен бу әрсез агачтан арындыру буенча Татнефть 2 ел элек махсус программа кабул иткән була. Бу агач аллергия чыганагы булып тора, аның бер файдасы юк. Башка агачларга үсәргә ирек бирми дип җавап бирделәр безгә компаниянең матбугат хезмәтендә. Киселгәннәре урынына яшь чыршы, усак, юкәләр утыртачаклар. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.